Күргәзмә авыл хуҗалыгындагы барлык тармакларны кулашлый һәм үзенең масштабы белән гаҗәпләндерә. Ул Казан Экспо мәйданнарына гына сыймыйча, якын тирәдәге кырларга кадәр җәелгән. 3 көн дәвамында бирдә авыл хуҗалыгындагы барлык яңалыклар белән танышып булачак. Күргәзмәләр залы һәм 48 гектардагы тәҗрибә мәйданнары бүген гөрләп тора. Менә рапс орлыкларын тәкъдим итүчеләр Германия белән хезмәттәшлектә эшлиләр. Яңгырлы елмы, корылыкмы, төрле шартларда бу орлыктан югары уңыш алып була диләр. Представляем біз именно рапсны. Вот. Инде бу елны біз беренчедән 30 тысяч гектар где-то біз уже посеяли рапса. Икенче инде елларга біз инде хотим уже X2, X3 ясарга, потому что безнең все равно целләр бар, күбәйтергә. Авыл хуҗалыгы техникасын җитештерүче 60лап компания чәчкечләрдән алып урып җыю техникасы, су-сибу җайланмаларын тәкъдим итәләр. 100 ат кешенән алып 500 ат кешенә хәтлек бар. Һәм бу тракторларда йөрүе үзе рәхәт. Рулендә тотарга кирәкми, трактор үзе бара. Компьютер эченә көйләнгән, кнопкага гына төймәгә генә басасың да. Татарстан Россиядә иң күп сөт җитештерүчеләрдән, шуңа да күргәзмә кысаларында конкурста уза. Голштейн токымлы терлекләр арасыннан берничә номинациядә иң-иңнәрен сайлап алалар. Сыерлар өчен махсус павильон төзелгән, ашаталар, юалар, савалар. Бүген подиумда бозаулар, ничек атлауларын да, моторлыгын да бәялиләр. Жюрида Венгриядән килгән белгеч. Біраз шиткәрәк китсәң, тракторлар тамашасын күреп була. Тимер атларда фигурлы идарә итә белергә тиешләр. Каушаулык бардыр инде, кеше карап тора дигәндә, кырда бер үзең йөрисең бит инде, эшеңә беләсең дигәндә. 3 көн дәвамында эшлекле форумнарда узачак. Төп темаларның берсе азык-төлек куркынычсызлыгы. Монда мөмкинлекләрне фән белән тыгыз элемтәдә күрәләр. Күп санлы яшьләр лабораторияләре бар. Алар белән хезмәттәшлек итәргә кирәк. Безгә агросәнәгатьтә студентлар отрядын булдыру турында да уйларга кирәктер. Бу Татарстан, Россия өчен дә кызыклы булачак. Авыл хуҗалыгындагы күрсәткечләр буенча Татарстан Россиядә 4нче Идел буе округында 1нче урынны алып тора. Дөрес, быелгы һава торышы тармак өчен сынау булды. Югары күрсәткечләргә галимнәр белән бергә эшләү хисабына ирешелә. Тармакның киләчәге дә шуның белән бәйле. Уңышка аяк чыла торган төрле факторлар сакланса да, алга өмет белән карый алабыз. Бүген агросәнәгатьтә орлыкчылык буенча зур максатлар куелды. Тулысынча үзебездә җитештерелгән орлыклар белән тәэмин итү. Әлегә аның 90% читтән кертелә. Фермерлар шәхси хуҗалыкларда читтә калмый, аларга ярдәм чаралары турында түгәрәк өстәлдә сөйләшәләр. Былтыргы елны без 460 миллион сумлык менә грантларны фермерларга һәм кооперативларга бирә алдык. Шуның аркасында фермерлар җитештергән продукцияны кооперативлар сатып алып, 6 миллиард ярымлык продукцияны эшкәртеп, сәүдә челтәрләренә сата алдылар. Яңалыклар белән танышу, уртак мәсьәләләрне чишү юлларын эзләү әле 2 көн дәвамында барачак. Гөлназ Сайфетдинова, Ленар Хуҗаәхмәтов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.